Ислам шикләре шул кадәр киңәя башлаган ки, мөселман җирләре Пиреней ярым утравында урнашкан Испаниядән Азиядагы Арал диңгезенә кадәр җәелгән. Яңа шәһәрләр барлыкка килгән, ә дөньяны исә яңа цивилизация биләп алган. Мөселманнарның белемгә тартылуы алар яшәгән бөтен җирлектә чагыла. Мөэминнәрнең әмире 754-774 елларда хакимлек иткән Мансур хәлифә гуманитар һәм табигать фәннәренә тартыла. Һәм иң мөһиме, ул белемнәрне тикшеренү юлы белән генә алырга мөмкин булуын аңлый. Ислам мәдәнияте бу гыйлемгә мохтаҗ була. Мансур хәлифә Габбасиләр хәлифәлеге башкаласы Багдадка төрле дин тоткан галимнәрне җыеп, фарсы һәм һинд телләрендә язылган математика, медицина, астрономия һәм башка фәннәрдән китапларны тәрҗемә итү эшен оештыра. Уңай нәтиҗәләргә ирешү өчен мөэминнәрнең әмире галимнәргә һәр төрле матди һәм мораль яктан булышлык күрсәтә. Аларны үз канаты астына ала. Мансур хәлифә чакыруы буенча Багдадка килгән галимнәр үзләре белән бик кыйммәтле хезмәтләр һәм әсәрләр алып киләләр. Ләкин Мансур хәлифә бу әсәрләр белән генә шикләнмичә, Византиягә илчеләр җибәрә һәм императордан математика белән логика фәннәреннән китаплар сорый. Риваятләргә караганда, Багдадка китап тутырылган йөзләгән дөяләр карваннары барган, ә аннары бу китаплар хәлифәгә сатылган. Соңрак Хазинәтел Хикмә дип аталган китапханәдә үз урынын алганнар. Һәм бу китапханә әлеге китаплар белән шыплап тутырылган булган дип сөйлиләр. Багдадка төрле милләткә караган, төрле дин тоткан галимнәр агыла башлый. Алар үзләре белән яңа хезмәтләр һәм чыганаклар алып килә. Багдад гадәти шәһәрдән фән шәһәренә әверелә башлый. Харун Рашид хәлифә фәннәр үсешенә зур игътибарын юнәлткән хөкемдарлар рәтеннән була. Ул хәлифәлек иткән чорда дөньяның төрле телләрендә язылган китаплар җыю эшен көчәйткән. Фәнни әдәбият җыю дәүләттә шундый мөһим эшкә әйләнә ки, мөэмин мөселман булмаганнарга җизия салымын китап белән түләргә рөхсәт иткән. Китаплар Хазинәтел Хикмә китапханәсенә сыймас дәрәҗәгә җитеп бик күп җыелган. Шуңа күрә китаплар өчен хөкемдарның сараенда аерым урын бүлеп бирелгән. Яңа Хазинәтел Хикмә яхшырак системалаштырыла, аерым тәртипкә салына. Ислам цивилизациясе дөньяның төрле почмакларына тарала башлый. Һичшиксез бу әлеге мәсьәләгә икенче төрле караш һәм яңаша якын килүне таләп итә. Габбасиләр хәлифәлеге хакиме Әл-Мәъмун мондый ихтыяҗ булуын яхшы аңлый. Бабасы Мансур хәлифә салган нигезгә һәм әтисе Харун Рашид калдырган мираска таянып, Әл-Мәъмун Бәйт-әл-Хикмәне, ягъни хикмәт йортын төзи ала. 9-нчы гасыр башында ачылган Бәйт-әл-Хикмәгә киләчәктә мөселманнарның беренче академиясе булырга насыйп була. Әл-Мәъмун хәлифә монда бөтен дөньядан галимнәр җыярга теләгән. Барлык ислам галимнәре дә нәкъ менә бирегә чакырылган. Әл-Мәъмун галимнәрнең уртак көче белән яңа фәнни ачышларга һәм казанышларга ирешүне тизләтеп булганлыгын аңлый. Шул рәвешле Габбасиләр хәлифәлегенең элеккеге башкаласы Багдад ислам цивилизациясенең үзәгенә әверелергә тиеш була. Яулап алынган шәһәрләрдә беренче эш итеп, яңа фәнни үзәкләр ачылган дөнья тарихында Бәйт-әл-Хикмә зур роль уйный. Шул рәвешле мөселманнарның яңа эре фәнни үзәкләре барлыкка килә башлый. Самарканд, Каһирә, Куртуба, Истанбул. Алар барысы да фәнни гыйлем үзәге һәм ислам цивилизациясенең хазинәсе булалар.